Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Май айы төрле бәйрәмнәргә һәм вакыйгаларга бик бай. Кыш тамам, кояш чыкты, көннәр җылынды. Татарстанда яшәүче халыклар милли бәйрәмнәрен үткәргә әзерләнә башлыйлар. Шу бәйрәмнәр бәйләмендә рус бәйрәме Каравон беренчесе. Бүген без Лаиш районының Никольский авылында һәм бирдә Каравон бәйрәме гөрли. Әйдәгез, без дә шул бәйрәм белән танышып алыйк әле. Каравон Татарстанда 1993 елдан алып ел сайын үткәрелә торган рус фольклоры фестивале. 2003 елдан ул Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә дәүләт статусындагы бәйрәм санала. Май азагында әлеге бәйрәмгә бөтен республикадан һәм күрше төбәкләрдән фольклорны сөючеләр җыела. Никольский авылында уздырылучы Каравон бәйрәменең 300 елдан артык тарихы бар. Элегрәк ул авылның престол бәйрәменә, христиан календарында мөһим бәйрәмнәрдән саналган, христианнарның иң изге дини бәйрәмнәреннән берсе буларак Николай Чудотворец, ягъни мугҗиза тудыручы Николай көненә иске стиль буенча 9 майда туры китереп үткәрелгән. Кешеләр Никола Вешнийга мул уңыш сорап мөрәҗәгать итә. Элегрәк Никольский авылында бәйрәм 3 көн дәвамында уздырылган. Авыл ширкәвендә гыйбадәт кылулардан башланып киткән әлеге бәйрәм өйләрдә табын артында дәвам итә. Аннары урамнарга күчә, күмәк күңел ачулар һәм әйлән-бәйләннәр була. Каравон сүзе борынгы славян телендә хоровод, ягъни әйлән-бәйләнне аңлата. Һәм беренчел хәлендә ул традиция бары тик шушы Никольский авылында сакланган. Шул традиция буенча каравонда биючеләр бер-берсенең шәнти бармакларыннан тотып түгәрәк ясыйлар һәм әлеге түгәрәкне махсус адым белән я зурайта, я кыса барып кояш тирәли әйләндерәләр. 2011 елда Каравон тарихы музее ачыла. Бирдә төрле көнкүреш әйберләре саклана. Шулар арасында безне иң кызыксындырганы хатын-кызларның бәйрәм костюмы. Әйдәгез, без аларны күреп чыгыйк. Наш праздничный костюм пошит по образцам тех костюмов, которые до сих пор наши бабушки бережно хранят. Сарафан широкий, ткань могла быть разная, но самый дорогой штофанный. На штофанных сарафанах вот такие украшения с серебряной или золотой нитью были. Вот такая блузка у нас называется рукава. Рукава, потому что вот девушки вот это все делали своими руками. Раньше вот это все вывязывалось своими руками, и рукава были из красивой ткани. А основа рубахи просто простая ткань. Поэтому рукава. Вот такой вот ажурный воротник, он съемный, впереди на пуговичках, все это снимается из нескольких рядов. Там основа тоже бязевая или плотная ткань, пришивается шитье, тоже все было вручную сделано, называется хомут. Хомут, видимо, чтобы запомнили, что женщины раньше работали как лошади. Детей было много, работы было много в доме. Вот это вот шейно-нагрудное украшение называется барок. Раньше делали этот барок в 17 веке из речного жемчуга. Потом это немножко потерялось, или жемчуг исчез, и стали делать из стекляриуса, которые вешали на елки. Наши бабушки, вот молодость была у них, они делали такие барки. Потом уже вот начали вот такие вот барки делать из бисера. Вот там тоже несколько рядов. Вот вариаторно 4, и пришивается все к шейке. Барок для того, чтобы закрывать женскую грудь. Носили девушки с 14 лет и до тех пор, пока ребенка выкармливали грудью. Как бы закрывали от нехороших, прятали. Это как бы своего рода оберег, хранитель женского богатства. Вот такой красный платок у нас называется фатка. Фатка, она шелковая или атласная всегда, это праздничная красная. Под ней кисейка, белая ткань, тоже вывязанная крючком, все это руками своими, для того, чтобы фатка не съезжала, и красивое сочетание белое с красным. И вот видите, у нас такая вот головка приподнятая, там обруч, это значит женщина замужняя, обрученная. Фатка тоже особым способом повязывается. Здесь вот такие вот рожки у нее, и вот эти вот назывались ушки, а их то даже вставляли туда палочки деревянные, чтобы они стояли вот таким методом. Вот такой вот наш костюм. Классно. Прекрасно. Шунысын игътибар итик. Каравон гадәттә хатын-кызлар традициясе, әмма бик сирәк чиракта түгәрәккә керергә ир-атларга да рөхсәт бирелгән. Кызлар өчен каравонның асылы үзләрен кәләш буларак күрсәтү. Авылның төрле очларында яшәгән туташлар престол бәйрәмендә генә матур, шигелгән сарафаннарын киеп бер урынга җыела алганнар.
Рус егетләре шушы көнлегенә кызларның барысын бер юлы бер җирдә күрә алганнар. Хоровод әйләнү бу күмәкләшеп бию генә түгел, берникадәр авыл яшьләренең аралашу суы да булган. Скажите, пожалуйста, а в чем главный секрет никольской обрядовой песни? Вот хоровод – это каравон, да, это наша местная традиция. Каравон – это хоровод с определенными песнями. Каждый каравон имел свои 3 основные песни. У нас они медленные, протяжные, как по морю синему, при долу долочки и как по речке реченьки. Каждой песне пелось по 3 раза, 3 дня подряд. Почему 3 дня? Потому что Николы у нас гуляли 3 дня. А песни очень длинные, лирические, где-то по 8-9 минут получается. Девушки становились в хоровод, брались за мизинчики и ходили определенным каравонным шагом. И круг двигался по солнышку, по солонь. И мы являемся, все, кто находимся в кругу, носителями древнего вот этого наследия. И у нас при помощи вот этого шага каравон как бы то сужается, то расширяется. И если смотреть сверху, то получается как биение сердца. И именно вот эти 3 хороводные песни – это наши местные никольские песни. Они передаются из поколения в поколение. Хәзерге вакытта каравон халыкның күмәк күңел ачу бәйрәме. Һәм ул Татарстан Республикасында яшәүче русларның фольклор, вокаль һәм этнографик коллективлары фестиваленә әверелде. Кадерләп сакланыла һәм буыннан буынга тапшырыла торган уенлы, җырлы йола традицияләрендә гаҗәеп көзгедәге кебек рус халкының иң матур сыйфатлары чагылыш таба.